Татарстан президенті қаршындағы қорқынышсызлық советі отырышында кадрлар саясаты мәселесі текшірілді. Оқу йортларын тәмамлаушыларының һөнәри әзірлік дәрежесі тиешінше түгіл. Эш берушілер оларға қарата ешқана шілті сөзлерін білдірі. Шул вақытта сәнәгать өлкәсенә кайбер һөнәрләр буенча белгечләр артык күп әзерләнә, кайберләре буенча белгечләр җитешми. Республиканың хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгы фаразлары буенча якындагы 7 елга кадрларга 28 меңгә якын кешегә өстәмә ихтыяҗ туарга мөмкин. КамАЗ җитәкчесе Сергей Когогин президентка токарлар һәм слесарьлар җитмәвен әйтте. Эта тема, она одна из самых важных для нашей республики с учетом тех проектов, которые мы сегодня реализуем, и тех перспектив, которые мы перед собой ставим. Экономика развивается в условиях глобализации, цифровизации, роботизации, внедрение новых технологических укладов требует и нового, в том числе уровня подготовки рабочих и инженерных кадров.